Эфирда жұмға күн яңалықлары естенмісі студияда Роза Хабибулина алға таба қойбір темалар турында. Шәһәр буенча жылылык бирәләр 48-01 йортындагы фатирларда турбаларны алмаштыра башладылар. Бу йортта яшәүчеләр капиталь ремонт вакытында туңармы? Гүзәл Габдуллина ачыклады. Иртәгә бушлай остеопороз авыруын ачыклап булачак. 3-нче поликлиникада денситометр эшли башлады. Каты көн күреш калдыкларын айырым җыю бүген көндә бик актуаль мәсьәлә. Бүген Чаллыда шушы темага зур конференция узды. Аның хакында Римма Әхмәтова. 48-01 йортында яшәүчеләр жылы бирмәсләр дип борчыла. Йортта капиталь ремонт бара, фасадны һәм жылылык бирү системаларын төзекләндерәләр. Турбаларны әле һаман да алмаштыра башламаганнар. Башка комплексларда жылы тапшыра башладылар. Без салкын фатирда утырачакбызмы дип сорый 48-01 йортында яшәүчеләр. Теманы Гүзәл Габдуллина дәвам итә. Бу йортта яшәүчеләр эшчеләрне җәй башыннан бирле көтә. Июль айында капиталь ремонт узачагы хакында белдереп игъланнар илгәннәр. Әмма әлегә кадәр фатирларга килүче юк. Нам с лета обещали сделать трубы. У нас уже трубы 40 лет, наверное, дому, 39, скорее всего. И мы ни раз не видели капитального ремонта труб. Всю зиму у нас трубы рвались. Уже подходим и говорят, сделаем. До сих пор у нас ничего не сделали. Кайберәүләр күрми калса да капиталь ремонт алып барылган. Җылыту системасының йөрәге подвалда, эшчеләр шунда булган. Дүшәмбедән фатирлардагы турбаларны алмаштыра башлыйлар. График төзеп игъланнар эләчәкләр. Чөнки шәһәрдәшләрнең өйдә булуы мөһим. Капиталь ремонт булуга карамасан фатирларда җылы булачак. Во время отопительного сезона допускается отключение отопления постоячно. То есть будут отключаться постоячно, отрабатываться и сразу же запускаться. Квартиры мерзнуть не будут отключаться по комнатам. То есть полностью квартиры без отопления в отопительный сезон оставаться не будут. Фасадны төзекләндерүдә дәвам итә. Программа буенча ишекләрне алмаштыру каралган. 2 подъездда да ишекләрне узган ел гына алмаштырганнар. Быел исә аларны салдырып 43-16 йортына куячаклар. Гүзәл Габдуллина, Илдар Шайдуллин, яңалыклар. 3-нче поликлиникада денситометрия кабинеты эшли башлады. Онда денситометр, ягъни остеопороз авыруын ачыклый торган яңа аппарат куелган. Аны капиталь төзекләндерү программасы кысаларында урнаштырдылар. Табиблар әйтүенчә, сөяк авыруларын алдан ачыклау бик мөһим. Бу кешегә үз вакытында һәм дөрес ярдәм күрсәтергә мөмкинлек бирә. Раиса Петровская тагын бер айдан үзенең 80 яшьлек юбилеен билгеләп үтәчәк. Сәламәтлек ныклы түгел инде ди шәһәрдәш. Сөякләре дә сызлый. Бүген аны денситометрда тикшерүгә җибәрделәр. Я обрадовалась, если я больной человек, и решила пройти вот это обследование. Бу шәһәрдәге бердән-бер рентген денситометр. Аның нурланышы минималь дип белгечләр. Әлеге аппаратта табиб юлламасы буенча 3-нче поликлиникага беркетелгән пациентларны тикшерәләр. Остеопороз сөякләр авыруы белән күбрәк хатын-кызлар, өлкән яшьтәгеләр интегә. Еш кына авыру симптомнарсыз үтә. Табиблар әйтүенчә, профилактика чаралары бик мөһим. Остеопорозны алдан ачыклау максатыннан киләсе шимбәдә поликлиникада махсус акция үтәчәк. Теләге булган һәркем аппаратта үзен тикшереп карый ала. Акция иртәнге 8-дә башланып, көндезге 2-гә кадәр дәвам итәчәк. Эсенханова, Ленар Султанов, яңалыклар. Шүпне ойырып җыярга кирәк. Бүген Чаллыда үткән экология конференциясында шушы тема күтәрелде. Экологик компаниялар вәкилләре һәм Кама буе төбәге педагоглары балаларга экологик белем бирү мәсьәләләрен карадылар. Билгеле булганча, Чаллыда көнкүреш калдыкларын ойырым җыю буенча зур тәҗрибә тупланган. Бүген әйдәп баручы эко-оешмалар конференцияда катнашучыларга үз эш тәҗрибәләрен күрсәттеләр. Тулырак алдагы материалда. Пару раз прокачиваем воздух. Прокачали. Герметично это все закрыли и привезли в лаборатории. Балалар иҗат йорты каршында эко-контроль машинасы тора. Белгеч педагогларга һаваның чисталыгын тикшереп күрсәтә. Күчмә эко-лаборатория аерым мәктәпләргә дә барала. Укучылар өчен бу үтә дә кызыклы булыр иде. ФАИда зур күргәзмә презентация оештырылган. Экологияны саклау, атап әйткәндә чүп чарны аерым җыю буенча күп санлы проектлар тәкъдим ителә. Чаллыда бу эш белән иң актив шөгыльләнүче берничә компания бар. Проминдустрия торак йортлар янында мәктәп бакчаларга бушлай чүп чарны җыя торган 200 контейнер куйды. Башта халык моңа мәзәксенеп караса, хәзер бик күпләр чүпләрен аерым җыя. Беләләр, бик шат булдылар инде алар. Кайсы вакытта да бер контейнер җитми, бер атна эчендә тутырып куябыз. Күргәзмәдә экологияны саклау буенча унлап эко-клуб файдалы проектлар тәкъдим итте. Укучылар чүп чарны аерып җыю буенча мастер-класслар күрсәттеләр. Бу эшнең нәтиҗәсе булсын өчен нәкъ менә балалар бакчаларыннан, мәктәпләрдән башларга кирәк тә. Күргәзмәдә башка юнәлешләр дә бар иде. Мисалга, Мамадыш балалар иҗат йорты акыллы ферма дигән инновацион проект әзерләгән.
Алар электр энергиясын экологияга зыянсыз юл белән ясарга һәм тирестән чиста газ алырга телиләр. Тиресниде без газовый установка белән сыерларның отходный материалыннан табигатькә зыян китермичә генә метан алып һәм шушы аның фермасын җылытырга. Шүп-шар мусор җыю проблемның җиңер өчен бу эшне балалар бакчасыннан, мәктәпләрдән башлап җибәрергә кирәк. Аннары инде яшьләр арасында бу пропаганданы алып барырга. Конференцияда 10 доклад тыңлады. Нәтиҗәдә чүп-чарны аерып җыю буенча Камубей төбәгенең максатчан программасын төзергә, бу мөһим теманы мәктәпләрдә өстәмә белем бирү программасына кертергә дигән карар чыгардылар. Рим Әхмәтова, Илдар Шайдуллин, Яңалыклар. Бу шимбә 29 сентябрьдә шәһәр зиратларында хәтер көне уздырыла. Шоллы халкы туганнарының, якыннарының каберләрен чистартачак. Пединститут, Орлов буҗрасы һәм Океан тукталышларыннан зиратларга автобуслар җибәрелә. Бу көннәрдә шәһәр коммуналь хуҗалыгы предприятиесе һәм район хакимиятләре хәтер көненә әзерлек белән мәшгуль. Каберләрне чистартырга килгән кешеләргә эш кораллары, капчыклар биреләчәк, суда булачак дип хәбәр итә мэриянең матбугат хезмәте. Шәһәрдәшебез Регина Каюмова ел китапханәчесе 2018 Россия күләм конкурсында катнаша. 220 кеше арасыннан финалга үткән 20 кешенең берсе ул. Татарстан данын яклаучы якташыбызга бәйгенең онлайн турында теләге булган һәркем булыша ала. Моның өчен Россиянең милли китапханәсе сайтына кереп, Регина Каюмова өчен тавыш бирергә кирәк. Әлеге турда 5 кешене сайлап алачаклар. Теманы хәбәрчебез Лейсан Ханова дәвам итә. Регина Каюмова китапхана системасында инде 28 ел хезмәт куя. Эшен яратып, җиренә җиткереп эшли. Китапханәдә бик тә кызыклы эш дип мин үзем саныйм. Хатын-кыз өчен бик тә уңайлы, бик тә әйбәт, интеллигент эш. Һәр вакытта кызыклы кешеләр белән очрашабыз, хәрәкәттә яшибез. Регина Нурфаяз кызы сүзләренә караганда 2018 елда күп эш башкарылган. Республика һәм Россия күләм җиңүләре дә бар. Тәҗрибәне башкаларга да күрсәтәсе килде. Шуңа күрә бәйгедә катнашырга булдым ди шәһәрдәш. Ул үз эшенең остасы, үз эшенә игътибарлы, таләпчән булу белән безгә бик нык ошый ул. Шушы әлеге бәйгедә аның җиңүенә бик нык өметләнәбез, ышанабыз. Хәзерге вакытта Россиянең милли китапханәсе сайтында онлайн тавыш бирү бара. Теләге булган һәркем әлеге сайтка кереп, шәһәрдәшкә бәйгедә җиңәргә ярдәм итә ала. Онлайн тавыш бирү 8 октябрьдә төгәлләнәчәк. Лейсан Ханова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Бүген безнең телевизия компанияда һава торышы тапшыруын алып баручыга кастинг үтте. Анда катнашырга теләүчеләр шактый булып чыкты. Алып баручы булырга теләүчеләрнең яше төрле, 18дән алып 25кә кадәр һөнәрләре дә аерыла. Кастингта катнашучылар арасында педагоглар да, инженерлар да, психологлар да бар иде. Башкарма комитетта эшләүчеләр, аниматор һәм җырчылар да килде. Һәркем үз мөмкинлеген сынап карый алды. Эштәге коллегаларым да син булдырасың, синнән була диделәр дә. Мин шуңа күрә үземнең көчләремне сынап карарга булдым, чөнки бу минем кичкенә чактагы да теләгем иде. Шалатова телеканал карыйм. Новостларын беләм, көн саен новостларын карап чыгам. Шәһәр турында яңалыкларны белешәм. Кастингта җиңүченең исемен киләсе атнада игълан итәчәкләр. Һава торышының яңа алып баручысы белән тамашачылар октябрь урталарында танышачак. Бүгенге менә мин сезнең белән сау булашам. Алдагы елларыгыз файдалы үтсен. Сау булыгыз. Компания «Армада» предлагает супер акция на стальные двери. Распродажа от 6000 рублей. На межкомнатные двери современный стиль. На теплицы сезонная распродажа. Скидки до 5000 рублей. На окна энергосберегающий стеклопакет в подарок. Художественная ковка, кованные заборы, навесы, беседки. Качество, надежность, быстрые сроки и цены от производителя.